Бу башкарма комитетның төп бурычы, вазыйфасы әлеге программаларны дөрес итеп һәм вакытында үтәү. Алай да соңгы елларда безнең илебезнең хөкүмәте тарафыннан булдырган мас проектлар кереп китте. Бу проектлар кысаларында безнең әле эшләр әллә ничә күп эшләнми, алай да бар. Шуңа күрә безнең әлеге проектларга керү ул республикадан тормый, үзебезнең районнан тора. Монда документлар эшләп, проектлар эшләп, экспертизалар булдырып, әлеге экспертизалар, проектлар эшләнә инде ул район бюджеты хисабыннан, шуның чыгымнарын дөрес итеп файдаланып, андый күзаллаган проектлар, анас проектлар кысаларында эшли торган эшләр бар. Бөтенесен әйтеп бетереп монда булмый. Иң зурысы инде ул безнең Сабада мәктәп төзү 500 урынлыкка. Төп бурычлар менә шушы Мәскәү акчаларын шушы районга кайтарып җәлеп итү өстендә эшләргә тиеш дип уйлыйм башкарма комитеты. Кыскача шулар, сораулар булса җавап бирәм. Хөрмәтле депутатлар, белгәнегезчә, әйтелгәнчә, башкарма комитет җитәкчесе вазыйфасын башкару өчен конкурста ике кандидат булырга тиеш һәм шулай ук бүгенге көнгә хәтлек бу вазыйфаны башкарып килгән кандидат конкурста катнашу сәбәпле, мин инде үземнең кандидатурамны сорар идем конкурста катнашудан төшереп калдырырга. Рәхмәт. Депутатлар, о результатах голосования по выборам руководителя исполнительного комитета Сабинского муниципального района Республики Татарстан. Бюллетень для тайного голосования по выборам руководителя исполнительного комитета Сабинского муниципального района Республики Татарстан были внесены следующие кандидаты. Ишниязов Марат Рашатович. Для тайного голосования было выдано 32 бюллетеня. При вскрытии ящика было обнаружено 32 бюллетеня в установленной форме. Из них недействительными было признано 0. Действительными 32 бюллетеня. Результаты голосования. Ишниязов Марат Рашатович за 32, против 0. Таким образом, руководителем исполнительного комитета Сабинского муниципального района Республики Татарстан избран Ишниязов Марат Рашатович. Рәхмәт, Мөхәммәт Хөрмәтле депутатлар, безгә сайлау комиссиясенең өченче номерлы протокол раслау раслап китәргә кирәк. Протоколны раслыйбыз дигән депутатларның тавыш бирүен сорыйм. Хөрмәтле инде бу киләсе елларда да бергә матур итеп эшләргә язсын, булганның игелеген күрергә язсын. Һәм инде шушы районда эшчеләр белән бергә нәтиҗәле эшләр була күрсен, дөнья тыныч була күрсен, бөтенегез исән-сау була күрегез. Эш булгач төрлесе була. Но аңышып яшәү үзе бер бәхет. Шуның өчен сезгә уңышлар, исәнлек саулык, шулай ук без бөтенебез дә бердәм булганда, мин думаю, безнең бөтен хыялларыбыз тормышка ашар. Тагын бер тапкыр тәбриклим сине. Арасыннан мәсьәләләрне алдан карау һәм әзерләү өчен төзелә. Даими комиссияләр әлеге чакырылыш район Советы вәкаләтләре вакытында төзелә. Даими комиссияләр рәисе, рәисләре район Советы утырышларында раслана. Түбән, беренче слайд күрсәгез, менә түбәндәге даими комиссияләр тәкъдим ителә. Икътисад үсеш, бюджет, салымнар, финанслар һәм эшкуарлык мәсьәләләре буенча. Икенче комиссия инде законлык, хокук тәртип, регламент һәм җирләрнең җирлекләрнең җирле үзидарә органнары белән үзара хезмәттәшлек итү буенча. Өченче комиссия сайлау мәсьәләләре буенча. Дүртенче комиссия инде безнең экология, табигатьнең файдалану һәм төзекләндерү буенча. Саба муниципаль районы Советының икътисадый үсеш, бюджет, салымнар, финанслар һәм эшмәкәрлекне эшмәкәрлек мәсьәләләре буенча даими.